Итак, туғанlar. Хайырлы түн. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракат. Жамағат, мында справа бір кіші, слева бір кіші. Бүгін бір TikTok білән, бір YouTube инде. Шундай хәл. Урамда яңгыр ява. Иштеләме? Бүгін iki әллә нәрсәләр эшләп беттем инде бүгін. Нәрсәкәй? Кул эше белән шөгыльләнәм. Бүгін шундый удобный мына шундый тоткыч ясап куйдым. Ва алейкум ассалам, Мурат. Справа YouTube, слева TikTok. Обычно инде, но бүгін мен язып TikTok. Бір YouTube менен наебнулся на 2 недели. Шунарга этот TikTok'ка кем урыска каршы булса, кушылыгыз, если сезгә не трудно. Меня 10 000 кеше ясарга керек, чтобы этот монетизация началась. И шулай YouTube'ка да кушылмаган булсалар, кушылыгыз. Шулай. Шундый хәл. А так, сөйләргә новостилар бик күп. Анда нәрсә сөйләргә дә белмисең, но самое главное нәрсә самое главное так, хәзер. Так. И самая интересная бүгін тема. Бірінші, пока не забыл, айтып өтіргә улим. Дуслар, мындай хәл, короче. Как я и говорил в прошлых эфирах, так, нәрсәкәдә, YouTube'та 8 кеше, TikTok'та бір кем юк, 2 кеше. Короче говоря, нәрсәкәй. Так, хәзер. Мында кешеләр сорый, этот адрес мой подключиться. Скину-ка я им. Этому мнению конкретно прям мында нету других слов, других отмазок или я не знаю, как хотите, что называйте. Короче говоря, так, дует, закрою. Башкортстан белән Татарстанны халкын ничек чыгарырга, без белән бергә булырга, ничек көрәшергә и так далее. Конкретные мои, так скажем, за все вот этот момент собранные моменты. Это все-таки мен баштан об этом постоянно говорил, но ну как бы поверхностно, наверное, мен сөйләгәнмендер ул әйберне. Мына сегодня я точно дозрел, наверное, где-то что-то услышал или что. Ну, суть, что Башкортстан белән Татарстанны халкын чыгарырга, Номат сәлам. Халкын чыгарырга нәрсәкәйгә, урыска каршы сугышырга бер генә әйбер кирәк икән. Патриотларны без таба алмыйбыз. Патриотлар ул без. Патриотлар чыга торган булса, әллә качан чыгыр иде. Патриот